тормышым белән шушы Бишне җирлегеннән бүгенге көнгә кадәр шушы Бишне җирлегендә яшим. Менә парлашып. Хадия апа белән ничек таныштыгыз? Сунай Хадия апа монда шәхсән алыйк әле. Каян табып кайттың Хадия апаны? Иптәш малай белән тракторда эшләгән вакытларда иптәш малай белән сөйләштек тә, мәйтәм бераз кыз белән таныштыралар. Менә таныштырды да 6 ноябрьдә очраштык, 20 декабрьдә алып кайттым. Ой, сез тиз? Бик тиз. Сез кайсы авылдан? Мин Мажар дигән авыл. Ерак түгел моннан. Моннан ерак түгел ул үзе. Без Фәния белән бергә Чувашия илендә фермада эшләдек. Даярка булып ул вакытта. Фәния кияүгә чыкты шушы Бишне малаена. Бу шул Бишне малае белән килеп мине алып китте инде. Ходай биргән гомерне күпме биргән, яшәп, Муллыкта яшәр өчен тир түгәргә кирәк. Кирәк. Авыл җирендә шулай.